Исәнмесез минем шаян дусларым. Сезнең белән мин шаян рәссам. Минем белүемчә сез рәсем ясарга бик яратасыз. Шуңа күрә бүген без сезнең белән кондыз рәсем ясарбыз. Рәсем ясарга әзерлекне тикшерик әле. Ак кагаз бите, аңа рәсем төшерәбез. Кара маркер рәсем ясау өчен кирәк булачак. Рәсемне төрле карандашлар белән буярбыз. Барлык әсбаплар да әзер. Димәк, башлыйбыз. Кара маркер алабыз. Һәм кагаз уртасына 8ле санын охшатып, шушындый фигура ясыйбыз. Әлеге фигураның балалар аскы өлешен тоташтырып бетермибез. Колагын ясыйбыз. Борынын ясыйбыз. Борын астына авызын, иреннәрен ясап куябыз. Һәм 2 шакмак теш ясап куябыз. Күзе монда булачак. Аның эше бары тик 2 генә түгәрәк җитә, шулай бит? Уртасын буяп куябыз. Кирпекләрендә ясарга онытмагыз. Алар моторлык истей. Аха, нинди мотор кондыз баласы килеп чыкты. Шаян кондыз дип исем кушыйк. Хәзер аска 2 шушындый озынча түгәрәкләр сызабыз. Бу кондызның тәпиләре булыр. Кондыз бик ипләп кенә утырып тора. Түгәрәкне тоташтырып куябыз. Хәзер инде алгы тәпиләрен, кулларын ясыйбыз. Игътибар белән карагыз. Калышмыйча ясап барыгыз. Менә, лайта бездә матур гына куллар да килеп чыга. Кондызның бит әле балалар койрыгы да бар. Ул бик матур була. Киңрәк итеп ясыйбыз. Менә шушындый сызык сызабыз. Хәзер дулкынлы сызык белән яшәү тирәлеген билгелибез. Кондызлар су ярында яшәсәләр дә кояшны бик яраталар. Кояшны ясап куябыз. Чәчәк ясап куйсак, рәсем тагы да матуррак булачак. Менә бит. Мин хаклы дусларым, чынлап та шулай булды. Кондызлар кимерүчеләр исәбенә керәләр. Алар бик тырыш, хезмәт сөючән, акыллы, ышанычлы хайваннар. Без кондызны кызгылт сары төскә буярбыз. Кондызларның туган иле булып Канада санала. Башка сулыкларга күченеп яши, бүгенге көндә алар бөтен дөньяга таралган. Кондызлар Европада иң зур кимерүчеләр рәтендә. Иң шаккаттырганы аларның төзелеш эшенә осталыклары. Алар төзегән су ныгытмалары. Ныгытмалар хәтта космостан да күренә ди. Кайбер ныгытмаларның озынлыгы 700 метрга хәтле җитә. Колакларын да буярга онытмагыз балалар. Тәпи астын без көррән төскә буярбыз. Ортадагы түгәрәккә кермичә пөхтә итеп буйбыз. Алгы тәпиләрен кулларында буяп куябыз. Тәпи астындагы кечкенә түгәрәкләрне һәм буялмый калган колакларны без алсу төскә маныйк әле. Кайрагын без шәмәхәт төсле итәрбез.
Койракнан буялмый калган аскы ягын без көрән итәбез. Әлеге төс белән Кондызның гәүдәсен тагы бер кат йөгертеп чыксак, бик күркәм булачак. Менә шулай. Борнын кара маркер белән борнында кичкенә генә түгәрәк калдырып буяп куябыз. Мыек өчен төрткеләр төртәбез. Ширемне инде без сыек яшел төскә буярбыз. Карандашны җиңел генә йөртеп буягыз. Чәчәкне буяр өчен кызыл карандаш алабыз. Уртасын буямыйча калдырабыз. Аны без сары төскә буярбыз. Кояш төсенә. Балалар, кара маркер белән кондызның гәүдәсенә һәм дә инде ширемгә бизәкләр төшерсәк, ул тагы да күркәмрәк булачак. Чынлап та, бик матур булды. Кондыз дустыбызның ныгытмалар ясарга китәсе бар. Шуңа күрә ул безнең белән сау булаша. Киләсе очрашуларга кадәр.